Хәерле кич, исәнмесез? Яңа гасыр каналында безнең республика, безнең гамәл тапшыруы. Россиялеләрнең 19%, ягъни безнең илдә яшәүче һәр 5нче кеше генә үз сәламәтлеген тиешенчә кайгырта. Ә халыкның 81% сәламәтлеккә әллә ни игътибар бирми. Мәскәү Милли тикшеренү университетының гражданлык институты үзәге халык фикерен өйрәнгән һәм шундый нәтиҗәләрне игълан итте. Алар китергән саннарга караганда, хәтта коронавирус инфекциясе дә җәмгыятьтә сәламәтлек турында кайгыртуны әллә ни көчәйтә алмаган. Бу нисбәттән без бүгенге тапшыруыбызда татарстанлылар сәламәтлеге, аны саклау кагыйдәләре, кечкенәдән сәламәт яшәү рәвешенә төшендерү, бер сүз белән әйткәндә, сәламәт киләчәк турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның спикерлары: Римма Атлас кызы Ратникова, Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге сәркатибе урынбасары, Татарстан дәүләт советы депутаты. Исәнмесез? Хәерле кич. Рафаэль Фернаил улы Шәвәлиев, Республика клиник хастаханәсе баш табибы. Илсур Васил улы Шәймәрданов, Республика клиник онкология диспансерының баш табиб урынбасары. Исәнмесез? Галина Ләйлә Зарип кызы, Казанның 20нче сырхауханәсе баш табибы урынбасары. Хәерле кич. Альберт Иршат улы Салихов, Казан шәһәре башкарма комитетының физик культура һәм спорт комитеты рәисе. Хәерле кич. Хәерле кич, исәнмесез? Һәм безнең кунакларыбыз, тапшыру барышында без әңгәмә корырбыз, танышырбыз. Барыгызга тагын бер кат хәерле кич. Бердәм Россия партиясе халык программасында кеше сәламәтлеге дигән зур бүлек бар. Ул гражданнарга медицина ярдәмен тагын да якынрак, уңайлырак итүне күздә тотып кабул ителгән документ. Без беләбез, республикада медицина өлкәсендә зур үзгәрешләр күзәтелә. Хастаханәләр яңартыла, диагностика үзәкләре ачыла. Шулай да камиллеккә чикләр юк, проблемалы мәсьәләләр дә шактый әле. Римма Атласовна, партияның халык программасы буенча сәламәтлек саклау өлкәсе якын киләчәктә ничек үзгәрергә тиеш? Нинди кануннар кабул ителергә тиеш? Хәерле кич, тагын бер кат. Кеше сәламәтлеге дигән чынлап ул бик зур өлеш Бердәм Россия партиясенең халык программасында. Һәм анда шул сәламәтлекне саклау һәм үстерү, ныгыту турында сүз бара. Гомер озынлыгын арттыру турында сүз бара. Аналарны һәм балачакны яклау турында, улы буын кешеләренә озын һәм актив тормыш таләпле шартларын булдыру турында, һәм әлбәттә инде анда чынлап бик зур өлеш ул. Беренчел звеносына, сәламәтлек саклау системасының беренче звеносына поликлиникаларны күз алдында тотабыз бит инде 100% кеше файдалана алу турында, һәм моның өчен шартлар тудыру сүз бара инде анда. Ләкин шунысын әйтеп китергә кирәк. Анда тиешле законнар кабул ителгән күбесе. Шунысын да әйтергә кирәк. Халык программасы партияның бу сәламәтлек саклау өлкәсенә, бу өлкәгә комплекслы карый. Һәм бу кеше сәламәтлеге бер өлеше булса, аның әле башка өлешләрендә дә бу проблемага бик зур игътибар бирелә. Мәсәлән, анда тормыш өчен экология дигән, экология для жизни, тормыш өчен экология дигән бүлек бар. Һәм анда сүз бара әлбәттә саф һава, ничек булдырырга, чиста су, сыйфатлы ризык, чөнки экология проблемалары алар менә бүгенге көндә әле нык шишелергә тиеш, һәм анда күп кенә законнар кабул итәргә кирәк. Зур предприятиеләрнең менә зарарын ничек киметергә, алар алган табышның ниндидер бер өлешен шул зарарны киметүгә штрафлар ашаманда ничектер үзләре риза булыпмы юнәлдерергә, һәм башка менә шундый проблемалар да бар. Һәм тагын берничә өлешне искә генә алып китим. Уңайлы мөхит өлеше бар, социаль ярдәм күрсәтү проблемалары да шушында ук карый бит инде шушы сәламәтлек саклауга. Һәм менә шундый проблемаларны чишү турында анда сүз бара. Һәм менә бер ел үтте бит инде Дәүләт Думасы депутатлары, бер елдан да тагын бер ай үтте эшләделәр, һәм күп кенә мәсьәләләр чишелеп бара, чишелде дә, һәм чишелеп тә бара. Менә сез әйттегез, бар кешедә яхшы карамый, уңай карамый үз сәламәтлегенә, аның 77% гына дидегез мәле сез. Ул бит менә дөрес микән соң ул? Ул дөрес түгел. Безнең менә бу өлкәдә төп закон ул Россия Федерациясында сәламәтлек саклау турында закон. Һәм анда 27-нче мадда бар. Һәм анда әйтелгән, гражданнар
сәламәтлеген сакларга тиеш диелгән. Алар саклыйлармы соң? Менә 77% димәк бик сакларга җыенмый да икән. Иң беренче чиратта, димәк, гражданнар үзләре, һәр кеше үз сәламәтлегенә үзе игътибар итәргә тиеш. Медицина тикшерүләрен узырга тиеш вакытында. Шифаханаларга кирип дәваланырга тиеш, инде кирәк чакта, инде кирәге чыкса дигәндәй. Алардан куркырга ярамый, диспансеризацияны узырга тиеш һәм башкалар менә ул гражданнар җаваплылыгы, алар бу турыда онтырга тиеш түгел. Аллаһы Тәгалә дә бит инде сакланганны саклармын дигән. Шуның өчен менә бу турыда да менә минем тәкъдимем бүген безнең сөйләшүне менә шушы юнәлештә алып барырга. Гражданнар турында, аларның җаваплылыгы турында сөйләшергә күбрәк. Рәхмәт. Нәрсә ул сәламәтлек дигән сорауга бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мондый билгеләмә бирә. Сәламәтлек ул организмның бөтен органнары үз функцияләрен тулысынча дөрес үтәгән тере организм, уңай күңел халәте, социаль иминлек. Димәк, сәламәтлекне саклау ул дәүләт сәясәте дә булып чыга әле. Рафаэль Фирнаевич, Бердәм Россия партиясенең сәламәт киләчәк проекты бар. Сез ул проектның координаторы, әлеге программаның асылы нәрсәдә, ул нинди бурычларны үз алдына куеп эшләргә тиеш? Рәхмәт бик зур. Менә шулай чакыруга без инде тамашачыга рәхмәтле. Дөресен генә әйткәндә, безнең проект ул җәмгыятьтә булган bütün aktif kişilerini birleştirə торган проект. Biz инде һәрвакыт әйтеп китәбез, сәламәт саулык министрлыгы бик күп эшләр эшли. Ләкин менә Риматласын да әйтеп китте. Медицина хезмәткәреннән генә бөтенләй бердә бәйле түгел, инде киреп карасаң, гаилә сәламәтлеге бик кирәк. Һәрбер кеше янында аның якын кешесе әйтә белү кирәк. Авыру кеше ул үзенең авырганын белеп тә битерми. Шуңа инде без бик күп безнең менә юнәлеш бу иҗтимагый шундый очрашулар, һәрвакыт барлык җиргә җиткерү дигән сүз. Инде сәламәтлекнең сыйфатына килгәндә, иң кирәкле сыйфат ул вакытында ярдәм алу, ярдәм күрсәтү. Инде авылда яшәгән кешенең расстояниесе нинди булуга карамастан, авыл кешесе шул ук шәһәрдә яшәгән кебек ярдәмне вакытында алырга тиеш. Шуңа күрә безнең республикада бик зур проект алып барыла, бу мобиль поликлиникалар. Без менә шушы проектны алып барабыз бүген көндә. Инде бик күп авылларда булдык, бик күп кешеләр белән очраштык. Һәм аларга хезмәт күрсәтү безгә бик югары нәтиҗә бирә. Алар белән без бергә яңадан югары технологик ярдәмне дә күрсәтә алабыз. Иң кирәкле бер вакытында диагноз куя белү, инде авыр кеше янында якын кешесе аны карап, аны хуплап торучы кеше булсын өчен, шуңа гаилә сәламәтлеге менә шушы аерым алган 2-3 сорау безнең көн тәртибендә бүген булып тора. Инде профилактикага килгәндә без инде әйтәбез, медицина шул ук халыкара оешма, саклау оешмасы әйтә, медицина хезмәткәре 7-8% гына ярдәм итә ала. Соңгы калган өлеш ул генетикага да карый, экологиягә да карый. Ну инде яшәү рәвеше ул 60-70% алып тора. Тәмәке тарткан кеше белән, шәраб эчкән кеше белән аурак сөйләшүе. Чөнки аңа аңлатырга кирәк. Инде гаилә сәламәтлеген әйткәндә, безгә бик зарур хәзер яшүсмерләрнең сәламәтлеген сакларга. Алар сәламәт гаилә төзүсеннәр иде. Сәламәт гаилә белән сәламәт бала тапсыннар иде. Шул вакытта барлык безнең максатларда ирешергә тиеш дип уйлыйбыз. Рәхмәт, менә сәламәтлекне кайгырту дигәндә, кешенең үз-үзенә игътибарлы булуын сез әйтеп киттегез. Бу дөрестән дә шулай, үз-үзенә игътибарлы булу, кирәк вакытта медицина ярдәме алырга теләп мөрәҗәгать итү, сырхауханәләргә, хастаханәләргә һәм шул ярдәмне вакытында алу. Менә узган ел халык контроле порталына 800-дән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Аннан алдагы елны бу сан 2 тапкыр күбрәк булган. Димәк, безнең гражданнар сәламәтлек саклау мәсьәләләре буенча кимрәк мөрәҗәгать иткән булып чыкты инде. Менә Риматласын, сез халык белән даими элемтәдә, халыкны кабул итәсез, медицинадан канәгатьме халык? Гомумән, нинди сораулар борчый аларны?
гражданнарның сәламәтлек саклау системасыннан канәгать булуы турында аерым бер күрсәткеч бар. Бу бөтен системаны гомумән билгеләгәндә дә һәм аерым шифаханәләрнең эшчәнлеген билгеләгәндә дә бу күрсәткечкә бик зур игътибар бирелә. Мин хәтерлим, бер коллегиясендә, сәламәтлек саклау министрлыгының коллегиясендә шундый бер цифр яңгырады. 65% пациентларның у хезмәтләр белән канәгать дигән сүз. Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич катнашкан иде, ул бит катнаша инде коллегаларда. Ничек соң инде ул алай 35% канәгать түгел булып чыгамы соң инде дигән сорау бирде. Рафаэль Фернаилович, сез дә буны хәтерлисездер, чөнки катнашасыз. Аннан соң инде күп еллар үтте, ситуация үзгәрде дип беләм мин. Чынлап та кимеде хәзер андый мөрәҗәгатьләрнең, андый шикаятьләрнең саны да һәм характеры да үзгәрде. Әле менә күбегез хәтерлидер, 90-нчы елларда инде ул 2000-нчы елларның башында шифаханәләрдә безнең простыняларда юк иде, даруларда юк иде, тиешле анда дәвалар да бирә алмыйлар иде, табиблар. Ул заманалар узып китте бүгенге көндә. Аннары бер зур бер ни булды, вакыт поликлиникаларга, врачларга кирип булмыйдыр. Бигрәк тә инде менә кардиологларга, шундый тар профильле белгечләргә. Ансы да узып бара кебек инде. Менә Рафаэль Фернаилович әйтте, мобиль поликлиникалар хәзер республиканың авылларына барып җитәләр. Чынлап та миндә катнашкан бар, без бергә барганыбыз бар андый. Андый шул эштә катнашканыбыз бар. Халык бик канәгать, чынлап та килеп тукты, бөтенесе керә, кардиограммаларны алалар, кардиологлар карый, башка табиблар карый, канәгать. Ләкин бүгенге көндә Рафаэль Фернаилович, сез өстәп әйтерсез әле аннары, мин барысын да белеп бетермимдер бәлки. Миңа калса бүгенге көндә менә югары технологияле операцияларга эләгә алмый торган кешеләр мөрәҗәгать итә. Аннары операцияларны кичергәч, ниндидер реабилитация чаралары күрә алмыйлар. Менә шундыйлар күбәйде бүгенге көндә. Алар, минемчә, хәл итә торган проблемалар. Өстәп кенә әйтә алам, безнең республика, менә сез рейтингларны тоже карап барасыз. Безнең республика иң аз үлем күрсәткечен күрсәтә. Быелгы елда ул бик безгә шатлыклы, 11.5. Инде әз генә дә төшерер өчен үзенең технологиясын барлык кешегә дә таратырга кирәк. Әз генә төшерер өчен безгә бик күп капитал керә торган югары технология хезмәтен күрсәтү кирәк. Шуңа без инде бүгенге көндә бик өлкән яшьтәге кешеләргә, аннары инде бик авырган кешеләргә ярдәм күрсәтәбез. Исрасыл дөрес итеп үзе сөйләр, ничек онкология буенча бүгенге көндә операциялар эшләнә. Элек алар эшләнмидер. Алар менә хәзер эшләнә, кешеләр сакланып, сәламәтлеге саклана, алар яшиләр. Бар арасында инвалид булып яшәгәннәрдән алар яши. Менә шушы югары технология медицина хезмәте бүгенге көндә тапкыр артты. Без инде аны беләбез. Аңа менә 10 ел белән 5 ел белән чагыштырганда алар 3-4 тапкыр күбрәк хәзер менә күрсәтелә бу хезмәт. Без инде аңа шат бүгенге көндә, шуңа әйтәбез. Күбрәк булган сайын, күбрәк кеше эшләргә кирәк улай берне. Ул лист ожидания дип атала торган документ бар. Инде улай бер куелган шуның өчен барлык кирәкле медикаментларны, барлык кирәкле расходный материалны бар кешегә дә алып булмый, чөнки ул һәрбер кешегә индивидуаль. Менә шуңа да планлаштырыла. Хотя бы 1-2 атна булырга тиеш. 2-3 койча бер сагында бер айга китә ул. Инде һәрбер кешегә килгән бу югары технология, ул инде һәрбер кешегә индивидуаль эшләнә, ул шагында аның менә сыйфаты да үзгәрә.
Ну, һәр хәлдә, менә бүген температура белән килсәң, инде шифаханәгә бер атнадан кил, кан бирә алмыйсың әле бүген, әле чират җитмә, андыйлар юк бит инде бүген. Анда бит инде бер атнада я үләсең, я үзең тереләсең дигәндә. Безнең республикада, бердән-бер республикабыз Россиядә, безнең барлык үзәк хастаханәләр, барлык шәһәр хастаханәләре тәүлек буена бөтен кабул итү бүлекләре эшли. Бүгенге көндә ул барлык кеше менә кайсы больницага кермә, ул анда хезмәт ала ашыгыч ярдәме буенча. Моның буенча безнең бу стратегия мәсьәләсе куелган иде, аны үтәдек инде без күптән. Аңлашылды, рәхмәт. Менә сентябрь аенда халыкның сәламәт яшәү рәвешен күрсәткән төбәкләр рейтингы басылып чыккан иде. Анда Татарстан 38нче урында. Менә халыкның сәламәт яшәү рәвешен күрсәткән рейтинг бу. Безнең Татарстан анда 38нче урында. Беренче ишлектә Дагестан, Чечня, Кабардин-Балкар республикалары, Мәскәү, Санкт-Петербургта менә бездән шактый алга киткән. Рафаил Тернавич, менә бу рейтингны алганда нинди күрсәткечләр игътибарга алынды икән? Һәм ни өчен Татарстан 38нче урында? 40-тан артык күрсәткечне күрсәтә. Анда бар процент белән кертмәле күрсәткечләр. Шуның арасында иң күбе ул без статистика телендә әйткәндә рождаемость. Бала туу күрсәткече. Аның буенча без Дагестанга, Чечня, Кабардино-Балкарияга без алар белән узыша алмыйбыз. Инде икенче күрсәткеч бу халыкның миграциясе, яңа кешеләрнең күчеп килүе. Безнең, Аллага шөкер, авылда яши, авылдан шәһәр алмый халыкны. Аллага шөкер, авылда яшәгән кеше. Инде менә Мәскәү, Петербург, аларга бик күп кеше күчеп килә. Тирайыннан. Аларның кеше күбәя, кеше күбәйгән показатель, миграционный показатель дип санала, ул да бу рейтингка караган. Инде төпләп әйткәндә, без аның ул рейтингны беләбез, ул рейтингның бик күп күрсәткечләре буенча без алда барабыз. Инде безгә караганда аның бар бер шундый күрсәткече, кызык күрсәткеч әйтә алам. Бу кергән инвестицияларның кеше санына бүленгәне. Шуның карата үзенең күрсәткечләрне күрсәтүе. Менә шушы Дагестан, Чечня, Кабардино-Балкария алда аз керем белән күп рождаемость эшлиләр алар. Без бик күп безнең китә инвестиция, шулык эко технологиясына, шулык неонатальный хирургия, башкасына. Но без күрсәтә алмыйбыз. Менә шу соотношениялар белән без пока җиткерә алмыйбыз. Димәк, әлеге рейтинг халыкның сәламәт яшәү рәвешен күрсәтә торган рейтинг түгел бу. Ул универсаль күрсәткеч, без инде күбрәк карыйбыз халыкның риза булуына, канагать булуына, риза булуына. Аның буенча без беренче 5 субъектта һәрвакыт былтыр менә икенче булдык Россиядә. Без һәрвакыт 5тән төшкәнебез юк, шуңа да без бик карап торабыз ул күрсәткечләргә. Аннан соң шундый фикер бар бит. Дөньяда 100% сәламәт кеше юк. Менә тиешенчә медицина тикшерү узмаган, диагностика уза башласаң, барыбер нинди дә булса авыру табылырга мөмкин дигән шундый фикер дә бар, әйме. Бездә бар аннан соң диспансеризация. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы менә шундый күрсәткечләр игълан иткән иде. Бу май аенда инде. Диспансеризациягә чакырылучылар арасында 40 яшькә кадәрге кешеләр гомумән килми. Килсә дә аз килә. Һәм шул нисбәттән сорыйсы килә. Менә диспансеризация үтү ул кеше организмында булган тайпылышларны күрсәтәме? Ләйлә Зариповна, бәлки сез әйтеп китерсез бу сорауга җавапны. Хәерле кич. Чыннан да яшьләр арасында шундый фикер йөри, диспансеризация ул миңа кирәкми, анда гади генә обследованиелар үткәрәләр, мин анда килеп тормыйм дип. Алар инде күздә тоталардыр бүгенге информацион шундый тормышта ниндидер МРТ, ниндидер шундый зур обследованиелар кирәк дип. Нәрсә әйтерим, безнең яшьләрнең дә хәзер сәламәтлеге какшаган. Без аларны чакырабыз, менә бу диспансеризациядә аларның ничек дип әйтим инде, факторы риска, например, шикәр югары булганы, холестерин югары булганы, давлениялар югары булганы,
менә тәмәке тартып, алкоголь эчемлекләр эчү буенча физик күнегүләрсез менә шулай яшәүләрен диспансеризациядә без беләбез. Һәм дә инде әгәр дә шушындый факторлар килеп чыкса, біз аларны икенче этапка җибәрәбез. Бу икенче этапта диспансеризацияның инде бу авыруларны билгеләп, аларга инде лечениедән назначать итәбез. Шуңа күрә бу бик кирәкле дип саныйм. Менә шундый бер кичкенә генә мисал китерәсем килә. Менә медосмотрлар үткәндә яшьләр киләләр инде, карыйсың, анда холестерин югары була, давление була, аның тулы гәүдәле була инде бу эшли торган кеше. Менә син аңа инде сөйлисең, сезнең менә шулар, шундый ниләр эшләргә кирәк, аны күзәтергә кирәк дип. Ничектер алар менә ишетмиләр. Шуннан икенче мисал күрәм инде, менә инвалидность буенча миңа күбрәк киләләр инде. Шул вакытта ирләрен хатыннарап киләләр. Монда или инфаркт булган була, или инсульт булган була, или яман авыру килеп чыккан була. Бу вакытта инде алар бу авыру килгәч, шундый зур үзгәрешләр булгач, менә ул бит инде гаиләгә дә зур сынау килә, эшендә кеше эшли алмый, гаиләсендә дә авырлыклар. Бу вакытта аңлыйлар инде. Ну шул хәтле үзгәрешләр көчле була, ул кире кайтарып булмый. Аларга әйтәсе килә, сез бит инде менә чыннан да аларның янында булдыгыз. Сезнең алда бит инде итәмәкен дә эчтеләр, даруларын да карамадылар. Менә шуны алданрак ишетсеннәр иде безнең пациентлар. Алданрак үзләренең сәламәтлекләре турында уйлап килсеннәр иде. Безнең менә поликлиникада диспансеризацияга бөтенесе дә эшләнгән. Килә алмаган эшләгән кешеләргә шимбә көнне, ял көнендә безнең бөтен бригада чыга, бөтен әйберне килеп 1-2 сәгатьтә барсында үтеп китәргә була. Менә аны без инде шакырабыз, шалтыратабыз. Шуннан да менә бу әле бездә күзәтелә. Әле тиешле кешенең яртысы гына үткән бугай быелгысы. Диспансеризация турында цифрларга игътибар итсәк, быел республикада аны 245 мең кеше узарга тиеш булган. Бүгенгә шуның 50% гына үткән булып чыга инде. Казанда 60 мең кеше, 3 мең кешедә йөрәк кан тамырлары авырулары табылган, 150 кешегә онкология диагнозы куелган. Күпчелек авыруларның менә башлангыч этабында һәм беренче, икенче стадияләрендә ачыклана. Бу статистика, Исур Васильевич, сездән сорыйсы килә, менә онкология диагнозы бүген кемнәргә күбрәк куела? Тәмәкәт, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Мен беренче булып рәхмәт әйтеп китәрем менә шундый очрашуларны оештырганга, чөнки халыкның диспансеризациягә йөрмәве һәм аның беренчедән белмәвеннән, икенчедән шушы медицина хезмәткәрләренә кирәк кадәр ышану булмаудан киләдер дип уйлыйм. Чөнки без ул турыда минем уйлавымча әз сөйлибез, әз күрсәтәбез, бу мәсьәләгә әз кагылабыз. Аның турыда күбрәк сөйләргә, көн сайын ул турыда тапшыруда, радиода, телевидениедә андый сүз булырга тиеш. Ну, диспансеризация ул инде юктан гына чыккан әйбер түгел, уйлап эшләнгән әйбер. Чөнки бу инструмент бүтән шушы кешенең үлеменә китерә торган күп җирләрнең башлангыч шырында билгеле итә ала торган метод. Демәк, менә диспансерлаштыру, диспансеризациягә килеп, минем организмымда әйтик, тайпылышлар ачыкланмады икән, мин тыныч кына яши алам дигән сүзме? Күп вакытта шулай, чөнки иң югары үлемгә китерә торган җирләр, алар бөтенесе дә диспансеризация программасына кертелгәннәр. Ул да булса йөрәк кан тамыры авырулары, ул да булса яман шиш авырулары, алар барсы да шушы диспансеризация программасына кертелгәннәр, һәм анда күбесен билгеле итеп була. Менә шушы яман шиш авыруларына килгәндә иң күп үлемгә китерә торган үпкә рагы, сөт бизе рагы, һәм ашказан рагы, алар барсы да юан шәкәр рагалар барсы да диспансеризация программы вакытында билгеле булырга мөмкиннәр. Менә әйтеп киттеләр, анда бит бернинди МРТ да, КТ да үткәрмиләр, ул шуңа күрә анда барудан безгә файда юк дип. Шушы анализ, кан анализыннан һәм булмаса тизәктә кан булуына карап,
уже кешене беренче этаптан икенче этапка күчерергә мөмкин һәм уже ул вакытта шушы зур уже күләмле тикшеренүләр үткәрергә мөмкин. Шул колоноскопия, шул фиброгастроскопия һәм кирәк булган очракта компьютерный томография булмаса магнитно-резонансный томографияны үткәрергә мөмкин. Бүтән кешегә чиратка куеп МРТ үткәрүдән бернинди дә файда юк, ул эффективны булмаячак. Чөнки безгә башта сөйләп алырга кирәк, кемгә кирәк ул. И шушы методларны эффектив уже шын итеп куллана белергә кирәк. Шундый очракта гына бу диспансеризациядән, диспансеризация программасыннан без файда алачакбыз. Шуңа күрә бүгенге көндә ул турыда күп әйтергә, күпчеләргә, может быть, предприятиеләргә чыгарга biz şuşu meditsina работникларына чыгып, анда, может быть, лекциялар укырга, күрсәтергә нәрсәдә булса, сөйләшүләр алып барырга, шуның ярдәмендә, может быть, халыкны бу мәсьәләдә кузгату кирәктер дип уйлыйм. Онкологиядан үзеңне саклап калырга теләсәң, диспансеризациягә барырга кирәк димәк. Именно шулай. Менә соннарга килсәк, диспансеризация вакытында билгеле булган яман шиш авырулары 780-дән артык диспансеризация вакытында билгеле булган быелның 9 айында. Шуның 85% беренче, икенче стадия. Булар бу инде 85% кеше алар тормышка путевка алган кешеләр дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә 60% яман шиш авыру белән авыручылар республикада, алар 5 елдан һәм күбрәк яшәүче кешеләр. 5 ел яшәгән кеше, ул, может быть, просто тыңлаучыга ул 5 ел күпме гомер дип әйтергә мөмкин. Но 5 ел яшәгән кеше яман шиш авыру, ул 10 елда, 15 елда яшәй ала, чөнки уже 5 елдан соң метастазлар һәм рецидивлар бу авыруның бик ким очракта гына булалар. Алар уже аерым программа диспансеризация, шушы яман шиш авырулы кишкән кешеләрнең диспансеризация программасы бар. Алар шуның буенча тикшеренеп торалар. Бүгенге көндә без ковидны үткән буларак һәрберебез диспансеризация үтеп чыгара тиешбез. Чөнки ковид инфекциясы бит ул башка инфекцияларга карата ул кан тамыры инфекциясы булды. Ул кан тамырындагы үзгәрешләрне инде һәрбер органга, һәрбер клеткага кан тамыры килә. Шунда калырга мөмкин аның эзләре ковид инфекциясыннан соң. Диспансеризациядә күренә ул, шулай булгач, без инде чакырабыз, үтенеп сорыйбыз. Менә мин булар икесе дә парлашкан икән дип әйтә аласыз. Без Илсур Расулович белән бик якын аралашабыз. Без инде телибез, барлык кеше язылган гына түгел, кем тели, барлык кеше бүгенге көндә диспансеризация үтә ала. Без аны барыбыз да җыелып, барыбыз да якыннарга әйтеп, туганнарга әйтеп үтәбез икән. Ул чагында без бик күп беренчедән информация беләбез үзебезнең сәламәтлек турында. Икенчедән безгә диспансеризация үткәч, безнең нинди юнәлештә модернизация алып барырга дигән безгә материал килә, аналитик материал. Инде онкология буенчамы, кардиология буенчамы, неврология буенчамы, урология буенчамы безгә үзебезгә диспансеризация материаллары үзебезгә үзгәрергә, инде киләчәктә барлык башка модернизация программалары кабул итәргә безгә ярдәм итә. Без инде шуңа сорыйбыз, бергәләшеп бу программаны үтәргә дип. Аннары безнең халык программасында реабилитация программасын булдыру дигән фикер бар иде, һәм ул тормышка аша башлады. Шул ковидтан соң ниндидер осложненияларга туры килгән кешеләр инде реабилитация уза алачак. Узалар инде уза башладылар. Реабилитация ул югалган функцияны кире кайтару дигән сүз. Менә шушы югалган функция бит ул тын юлларында да, ул травматология буенча да булырга мөмкин. Барлык кул аяклар шуңа инде кеше интегеп йөрергә тиеш түгел. Ул интегеп аксап йөри икән, аның икенче як түзек аяклары уже җәрәхәтләнә. Шуңа инде без инде телибез һәрбер кеше үзенә каралган реабилитация программасын үтәргә тиеш дип. Ул чагында без барыбыз да бу өлешкә игътибар итә алабыз. Рәхмәт. Сәламәтлек турында сөйләшүебезне тагын 1 минуттан дәвам итәрбез. Ә хәзер реклама.
Тапшырыбызны дәвам итәбез. Бүген без сәламәт киләчәк турында сөйләшәбез. Ничек кенә булмасын, замана кешесе күп вакытын эштә уздыра. Шуңа күрә төрле хезмәт коллективларында эшчеләрнең сәламәтлеге эш шартларыннан, игътибарлы җитәкчелектән дә тора. Предприятие директорлары үз хезмәткәрләренең сәламәтлеген ничек тәэмин итәргә тиеш? Риматласын, сез предприятие директорларына бу нисбәттән киңәшләрегезне бирсәгез иде. Алар үзләре дә бик тәҗрибәле, әлбәттә. Ләкин минем исемә төшә, кайчандыр газеталарда шундый рубрикалар бар иде. Мин директор булсам дигән. Менә мин директор булсам нишләр идем. Төрлесе бар инде җитәкчеләр арасында, әлбәттә, кайбер зур булмаган коллективларда җитәкчеләр менә хезмәткәрен менә лимон кебек сыгарга да, аннары эшли аламы, юкмы, ярар башкасын табарбыз, икенче кеше алырбыз, бусы китсен, барсын дигән фикер белән эшләүчеләр дә бар, әлбәттә. Иң элек бизнес, синең анда температура белән утырасыңмы, син авырыйсыңмы, исән саумы, син нинди өеңдә нинди хәлләрең бар синең. Ансы бер кемне дә кызыксындырмый, андый коллективларда бар. Ләкин бүгенге көндә әлбәттә сәламәт коллектив, конкуренцияга сәләтле булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк директорларга, ул бик зур проблема минемчә бүген. Һәм бу турыда уйланырга кирәк. Һәм менә булай җиңелчә генә карау, ярар табырбыз әле, табылыр әле, эшләүчеләр күп дигән алым ул бик зыянлы миңа калса бүгенге көндә. Чөнки менә квалификацияле хезмәткәрне әзерләү предприятиедә ул барыбер дә вакытта таләп итә, акчада таләп итә, остазларның тәҗрибәсендә кулланырга кирәк. Һәм шулай булгач инде күп көч куйгач кешене әзерләр өчен, аның белән алай җиңел генә саубуллашу дөрес түгел минемчә. Һәм анарга мин директор булсам инде, менә мин капитал, бу предприятиянең капиталы итеп карар идем. Директорларга инде әлбәттә бу сәламәтлеген сакларга кирәк үзләренең хезмәткәрләренең. Акырынмаска, җикеренмәскә, ансы да бар бит. Өйдән алып килгән теге начар кайфны шундый кешегә ябырылмаска кайфың белән. Стресс алар булай да стресста эшлиләр бүгенге көндә, чөнки җәмәгать булай да күп бүген андый факторлар. Һәм тәмәке тартыр өчен генә мәйданчыклар урнаштырырга түгел, шул ук тренажерлар белән спорт мәйданчыклары, буш территориясе булса предприятиенең шундыйларны оештырырга кирәк, әлбәттә. Һәм предприятиедә генә түгел, гаиләдә дә бик игътибарлы булып бер-береңә, саклап бер-береңне, ярдәм итеп бер-береңә. Минемчә бүген шулай яшәргә кирәк, заманасы шундый. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы экспертлары кеше исәнлеген тәэмин итүче төп факторларны атый. Бу генетика, әйләнә-тирә мөхит, медицина ярдәме һәм иң мөһиме аның тормыш рәвеше диләр. Һәрбер кешенең сәламәтлеге ничек кенә булмасын, асылда үзеннән тора, менә нинди тормыш рәвеше алып баруыннан тора булып чыга. Балаларны безгә кечкенәдән сәламәт яшәү рәвешенә өйрәтү кирәк. Менә бүген безнең Татарстанның балалар бакчаларында, мәктәпләрдә бу мәсьәлә ничек куелган? Семен Петрович, сездән сорыйбыз. Хәерле кич. Бердәм Россиянең халык сәламәтлеге программасы кысаларында Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан белем бирү учреждениеларында үткәрелә торган чаралар, алар нигездә, әлбәттә, балаларның сәламәтлеген ныгытуга юнәлдерелгән. Барыгызда белгәнегезчә, әле узган атнада гына Казан шәһәрендә физик тәрбия һәм туризмны үстерү Идел буе университеты базасында Россиянең 2 министры, спорт һәм мәгариф министрлары катнашында Бөтен Россия форумы булып узды. Форумда әлбәттә физик культура укытучылары, тренерлар, өстәмә белем бирүче педагоглар, спорт түгәрәкләре җитәкчеләре катнашты. Җәмгысе 1000-нән артык кеше катнашты бу чарада. Менә шушы чарада инде мәктәптә нинди физик юнәлештә нинди күнегүләр, нинди дәресләр, нинди түгәрәкләр оештыруга да юнәлтерлгән иде. Менә бүгенге көндә безнең мәктәпләрдә мәктәп спорт клубларын булдыру һәм аларны үстерү турында сүз алып барыла. Аның
нигезләмәсе дә әзерләнгән. Шул нигезләмә кысаларында безнең республикада инде методик материалларда әзерләнде. Бүгенге көндә республикада эшләп килүче 1411 мәктәпнең 95%-ында хәзер шушы мәктәп спорт түгәрәкләре эшләп килә. Бу юнәлештә әле без эшне дәвам итәчәкбез. Алар бүген эшләп киләләр, мондай спорт түгәрәкләре бар димәк. Спорт клублары. Менә әйтик, бөтен Россия күләмендә шушы мәктәп спорт клублары арасында ярыш үткәрелде. Аның нәтиҗәләре билгеле инде. Безнең Саба гимназиясының Комета мәктәп спорт клубы Рәсәй күләмендә 2нче урынны яулады. Булардан тыш әйтергә кирәк, әле безнең спорт юнәлешендәге чаралардан тыш балаларның сәламәт туклануы буенча да ярышлар, бәйгеләр үткәрелә. Менә бөтен Россия күләмендә үткәрелә торган балаларның сәламәт туклануы акциясында безнең республикадан мәктәпләр тулысынча да, өлешчә я сыйныф кына да, я берничә баланы әзерли торган педагогларыбыз да бар. Бу юнәлештә дә эш алып барабыз. Менә шуның нәтиҗәсе буларак инде соңгы елларда безнең республикадан һәр елны 4 бала халыкара артык балалар иҗат үзәгендә форумда катнашалар. Алар анда эшлиләр, проектлар өстендә эшлиләр. Әлбәттә, аннары шуларны безгә балаларга алып кайтып җиткерәләр. Булардан тыш әле сәламәтлек укытучысы дигән, ул физик культура өлкәсендәге укытучы да, я булмаса башлангыч сыйныф укытучысы да булырга мөмкин. Бу нисбәттән 2021 елда безнең 167-нче мәктәп, Казан шәһәренең 167-нче мәктәп укытучысы җиңүче булган иде. 2020 елда безнең республикадан бу бәйгедә лауреат та бар иде. Булардан тыш, менә сез сораганча, балаларның сәламәтлеге ул мәктәптә генә түгел, балалар иң беренче чиратта мәктәптә, алар мәктәптән күрсәләр, алар аны кабатлый башлыйлар. Менә мәктәптә булса әйбәт булыр иде дип уйлыйм мин. Юк, мен әйтәсем килгән иде, мәктәпкәчә тәрбия бирү оешмаларында да бу юнәлештә эш алып барыла. Димәк, балалар бакчаларыннан башлана бу эш. Балалар бакчаларыннан башлана. Безнең өчен шундый бер зур мисал дип әйтер идем мин. Шихабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясендә балаларны чыныктыруның үз ысулы бар. Менә башлангыч сыйныф укучылары көн сайын иртән мәктәпкә килгәч тә менә урамда ялан аяк йөгереп керә. Гөлшат Фәритовна безнең студиядә. Әйтсәгез иде, бу чыныктыруның файдасын сез күрәсезме? Хәерле кич. Дөрестән дә безнең 27 елдан артык бу проектыбыз эшләп килә. Һәр иртән 8:10 минутта безнең кыңгырау шалтырый һәм 1нче сыйныфтан алып 4нче сыйныфка кадәр укучылар сыйныф җитәкчеләре белән берлектә ялан аяк йөгерергә чыгалар. Бу безнең һәр ел сентябрьдән алып майга кадәр дәвам итә. Көз көне дә, кыш көне дә, яңгыр булса да, кар булса да, анысын балалар бигрәк тә ярата. Кар яуып тора икән, алар өчен тагын да бер куаныч. Аның нәтиҗәсе бик бар. Безнең гимназия бер вакытта да карантинга ябылмады. Аллага шөкер, укуларыбызны дәвам итәбез. Балалар бик теләп катнаша. Бу беренчедән баланың күңел халәтен чыныктыруга багышланган дип әйтсәң була. Чөнки гаиләдә бала иртән йокысы уянмыйча, йокысы туймыйча килә. Килгәндә юлда никадәр эмоциялар кичерә. Менә шулай йөгергә чыкканда, әле ул ялан аякны түгел, кычкырып йөгереп керәләр алар. Һәрбер сыйныфның үзенең бер маршруты бар. Алар өчен ул бик уңайлы. Беренче сыйныфка килгәч. 2 сораум бар. Сез үзегез катнашасызмы беренче сорау бу эштә? Без үзебез баштарак катнаштык, әмма укытучы һәрбер баланы карап торырга тиеш. Ул бит әле куркынычсызлык кагыйдәләре белән дә бәйле. Балаларны көтеп торалар. Менә икенчесе ата-аналар ничек карый? Ата-аналар бик уңай карый. Баштарак булды, әмма менә бу 1-2 ел эчендә бары тик уңай карашлар гына һәм хәтта берәр көн чыгармасак шалтырата башлыйлар, зинһар туктата күрмәгез дип.
Демәк, беренче сыйныфка килгән балалар 1 сентябрьдән башлыйлар. 2 сентябрьдән 1 көнне бәйрәм инде. Без инде чөнки без ялан аяк йөгерәбез бит, анда киемнәрне карарга кирәк. 2 сентябрьдән тотынабыз. Һәм 30 майга кадәр бер көнне дә калдырмыйбыз. Сездән үрнәк алып, моны башка мәктәпләргә дә бу чыныктыру процессын Тырышып карадылар, әмма уларда дәвамлы булмадыр никтер. Без беләбез инде Татарстанның спорт министрлыгы әйтик күп кенә проектларны тормышка ашыра. Альберт Иршатович, сез әйтеп китсәгез иде, нинди проектларны әйтә аласыз? Менә өлкәннәр өчен дә шундый чыныктыру проектлары димме, менә шул турыда. Бүген әйтелгәнчә инде кешенең сәламәтлеге, сәламәт яшәү рәвеше культурасы белән турыдан-туры бәйле. Һәм физик культура һәм спорт белән шөгыльләнү бу культураның бер фактор булып тора. Безнең инде максат күбрәк кешене даими рәвештә физик культура белән һәм спорт белән шөгыльләнергә җәлеп итү. Инде безнең күрсәткечләрнең максатыбыз 2030 елда 75%-ка җиткерү бу күрсәткечне һәм күп кенә эшләр эшләнә бу максаттан һәм әйтәсем килә безнеңчә инде төп фактор, төп инструмент бу максатны эшләүдә бу безнең уңайлы шартлар тудыру. Спорт объектларын үстерү һәм иң күп эшләнгән чор спорт объектларын үстерү бу инде 2013 елда үткән Казанда универсиадага төзелгән объектлар һәм әгәр дә 2013 елда безнең Казанның 3/1 өлеше генә кешеләре спорт белән шөгыльләнсә даими рәвештә инде бүгенге көндә казанлыларның яртысыннан артыгы спорт белән шөгыльләнә, 53%. Һәм инде объектлар буенча да әйтәсем килә, елдан-ел аларның саны арта. Без беләбез барыбыз да Татарстанның һәрбер район үзәкләрендә бассейннар төзелә, һәрбер районның үзәкләрендә безнең боз сарайлары бар, һәм инде Казанда бүгенге көндә 2220 спорт объекты эшләп килә. Һәм сезнең сорауга җавап биргәндә, спорт белән шөгыльләнүчеләр 5 елны алсак 30%-ка артты. Һәм инде әгәр дә без алсак студентларны, өлкәннәрне, балаларны иң төп фактор тагын бер аларны спортка җәлеп итү бу масса күләм спорт чаралары үткәрү. Безнең Казанда ел сайын 1800-дән артык спорт чарасы үткәрелә. Аларда инде 2,5 миллионнан артык казанлылар һәм Казанның кунаклары катнаша. Әгәр дә студентларны алсак, бу алар өчен инде сузлар арасында, вузлар арасында спартакиада. Мәктәп спорт клубларын алсак, әйтәсем килә, барыбыз да беләбез, безнең Россиядәге илдәге иң масса күләм спорт чаралары бу инде алтын алка, күн туп турнирлары һәм әгәр дә рөхсәт итсәгез, минем яңалык бар, бер шатлыклы форсаттан файдаланып әйтәсем килә. Узган атнада Россия күләмендә күн туп турнирының суперфинал этабы үтте һәм Татарстанның тарихында беренче тапкыр Татарстан командасы, Казан командасы юнит 2009 елгы безнең егетләребез үзләренең тренеры Рөстәм Канипов җитәкчелегендә Россия чемпионы булдылар. Менә шушындый турнирлар, шушындый дәрәҗәдәге үтә торган, шушындый инде безнең җиңүлеләр күп кенә балаларны, өлкәннәрне дә спортка җәлеп итә һәм әйткәнемчә шартлар тудырылган безнең Казанда да, Татарстанда да, хәзер инде барысы да кешенең үзенең ниятеннән генә, аның теләгеннән генә тора. Шуңа күрә безнең хәзер төп максат ул теләкне тудыру. Менә сез әйттегез 30%-ка арткан дип соңгы 5 елда. Бу өлкәннәр арасындамы, карамадыгызмы, статистика юкмы? Бу гомуми алсак, бөтенесендә ул барлык инде казанлар арасында 30%. Спорт белән шөгыльләнә башларга бер качан да соң түгел һәм бүген безнең студиябездә Тормыш яме клубының актив әгъзалары да килгән. Менә спорт сәламәтлеккә ничек тәэсир итә? Сез үзегез үз мисалыгызда әйтсәгез иде, сез качан спорт белән шөгыльләнә башладыгыз? Моңа ничек килдегез? Шул турыда. Хәерле кич барыгызга да. Мин 4 елдан элек башладым Сейдәш клубында йөрергә. Безгә бик ошый, бик әйбәт әзерлиләр безне анда. Нәрсә белән шөгыльләнәсез анда? Без анда ясыйбыз гимнастикалар төрле, уеннар уйныйбыз. Ләйсән безне бөтен нигә дә иретә. Бик матур, бик әйбәт алып баралар, барлык хуҗаларга да рәхмәт әйтәбез. Бик әйбәт безгә ошый олылар. Күп йөрибез, безне миннән дә олы кешеләр бик күп, 80-нең өстендә кешеләр дә йөри анда.
Демек, Казанның Сәйдәш мәдәният үзәгендәге түгәрәк. Монда өлкән кешеләр йөри дип аңладым. Пенсияда безгә пенсионерларга бик тә әйбәт ул. Һәм үзегездә нинди үзгәрешләр сизәсез? Әйтик, спорт белән шөгыльләнә башлагач, нәрсә үзгәрде? Мин ковид белән авырттым, и шул ковидтан соң да миңа ул бик ярдәм итте. Тын алу юлларына, ниләргә барсына да ярдәм тия. Аякка басырга ныгырга әйбәт булды. Аңлашылды. Түләүле түгелдер бит инде ул. Ул бесплатно. Түләүле түгел, бик әйбәт, бик ошый безгә бөтенебез коллектив монда бик зур, безнең 40-50 кеше йөри. Бөтенесе бик рәхмәт әйтеп, бүген барасыны белгәчтән бөтенесе рәхмәт әйтеп калдылар. Демәк, өлкәннәр өчен шундый мөмкинлек булган өчен рәхмәт барсына. Һәм Найля Гарифовна, сез дә әйтеп китсәгез иде, ничек сез үзегездә нинди үзгәрешләрне сизәсез? Менә спорт белән шөгыльләнергә кирәкме? Гомумән, ничә яшьтән башларганы? Беренче әйтәсем килә, кеше ул система, ул җан, тән һәм рух. Рус язучысы Чехов әйтүе буенча, кешене дә һәр ягы күркәм булырга тиеш. Файдасы күп. Энергия бирә безгә ул, көч бирә, сәламәтлек бирә. Аралашу да. Янсы да бит дәртісте инде. Шулай. Казан шәһәренең спорт муниципаль объектларының һәр берсендә атнага берничә тапкыр бушлай шартларда өлкәннәр өчен, ветераннар өчен вакыт билгеләнгән. Шуңа күрә чакырабыз безнең спорт объектларына, аның расписаниеларын безнең Казан шәһәр физик культура һәм спорт комитетының шелтәрендә, интернет шелтәрендә карарга була. 90-га 100-гә кадәр җитеп яшәү һәм актив тормыш рәвеше алып баруның төгәл рецепты бармы? Рафаэль Фернандович, сездән сорыйм. Төгәл рецепт. Рәхмәт. Менә шушында очрашу, мин инде форсаттан файдаланып, менә безнең кунакларга рәхмәт әйтәсем килә. Мин инде менә үземне мәтәнине карыйм, әни безнең тоже башлап йөри. Актив йөри, аның дуслары бергә. Гаиләдә кирәк шундый сүзләр, гаиләдә кирәк шундый кыйммәт, ценность дип атала ул. Кыйммәтлек үзеңне саклау белү. Сакларга бит инде аңа күп кирәкми дә бер караганда. Үзеңне сакласаң, ул тормышта да рәхәт яшәү, күңелле, кәеф белән яшисең. Инде үзеңне куркынычсызлык белән менә шулар рәвешләрне кулланмыйча рульдә дә утырсаң, ниндидер актив булса, инде әйтеп киттеләр бүген тәмәке тарту, вакытында диагностика үтмәү, ул кешене интектерә. Ничек кенә әйтсәң дә, авыру кеше интегеп яши. Менә аның кәефе юк. Менә Римат Ласын әйтте бит, мин директор булсам дип. Бит инде менә без үзебез эшлибез, мин директор булсам, мин инде һәр вакыт сәламәт кешеләр арасында гына яшәр идем, эшләр идем. Дөресен әйткәндә, сәламәт кеше сиңа бер кашанда кыек сүз әйтми. Сәламәт кеше сиңа бер кашанда кыек карамый. Сиңа минем баш авырта эшләсем килми дими ул. Ул һәр вакыт позитив, һәр вакыт үзенең энергиясен бирергә тырыша. Ул үзенең энергия белән генә түгел, ә синең энергия кешегә дә күчә. Шулай булгач бергә дус булып яшәргә кирәк. Менә шул бәхетле тормыш шуннан килә инде ул. Без инде шуңа әйтәбез, сәламәт кеше бәхетле була ул. Бәхет булыр өчен сәламәт булырга кирәк. Менә шусы. Рәхмәт, Илсур Васильевич, сез нәрсә дип әйтәсез? Сәламәт булу өчен монда барса да әйтеп кителде инде. Башта ул сәламәт яшәү рәвеше бөтен тормыш буенча булырга тиеш. Спорт белән, физик күнегүләр белән аны бүгенге көндә мин эшләмим, менә иртәгә башласам була. Любой көнне башларга мөмкин, любой яшьтә башларга мөмкин. Любой яшьтә, любой вакытта ул үзенең нәтиҗәсен бирәчәк. Бу беренчесе, икенчесе ул кирәкмәгән әйберләрдән ераграк торырга, ул да булса шушы кирәкмәгән әйберләр, тәмәке тарту, арак эчү, шундый әйберләрдән читтәрәк булсаң, һәм физик күнегүләр белән яшәсәң, һәм вакытында үтсәң, диспансеризация вакытында үтсәң, диагностика, ашау рәвешен тоже һәр вакытта да күзәтеп торырга кирәк, чөнки безнең халыкта күп артык вес булу
симеру дип әйтергә кирәк. Ул бөтенесе дә бу авыруга китерә торган әйберләр. Чөнки шуларның бөтенесен без халыкка җиткерә алсак, шул шәйберне безнең халыкның сәламәтлеге күп тапкырлар артыр иде дип уйлыйм. Менә тапшыруыбыз азагына якынлашты. Бүген без сәламәт киләчәк, сәламәтлек турында, дөрес туклану турында, вакытында диагностика үтү турында сөйләштек. Һәм тапшыруыбызга нәтиҗә ясау өчен сүзне Римма Атласын сезгә бирәм. Чынлап та бик иштәлекле булды сөйләшүебез. Без кем җаваплысың сәламәтлекне саклау өчен, үстерү өчен, сәламәт яшәү өчен дигән сорауга җавап эзләдек һәм кем җаваплы? Дәүләт җаваплымы? Кеше үзе җаваплымы дигән сорауга җавап эзләдек. Дәүләт әлбәттә җаваплы, безнең законнарда барысы язылган, ләкин дәүләт экологияны саклар өчен, сәламәтлек саклау системасын камилләштерү өчен, саф һава, анда чиста су, сыйфатлы ризык булдыру өчен дәүләт җаваплы барысына да. Ләкин алар бит бары тик шартлар гына, дәүләт шартлар тудыра. Кеше аның белән файдалана аламы, юкмы? Ансы бездән тора. Файдаланыйк. Сәламәт яшик. Бәхетле булыйк. Сәламәтлек иң зур байлык һәм аны саклау безнең һәрберебезнең үзеннән тора. Тапшыруыбызда катнашкан өчен кунакларга, экспертларыбызга, спикерларыбызга бик зур рәхмәт әйтәм. Исән-сау булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.